Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Мәңгілік утқа шешеклер салғаннан соң, митингта катнашучылар барысы да Маргелов һәйкәле янына шулай ук җыелышып, үзләренең дусларын, хәрби хәрәкәттә катнашучыларны искә төшерергә җыелдылар. Һава десанты гаскәрләре көне. Ветераннар, хәрбиләр һәм шәһәр халкы Мәңгелек ут мемориалында берләште. Мы с вами и поучимся, и познакомимся поближе, поработаем над проектами, выступим. Ну и я надеюсь, мы просто очень хорошо проведем время и получим определенный заряд бодрости перед надвигающимся учебным годом. Бүтін Россия педагогик кейс чемпионаты. Россияның 23 төбәгеннән 240 укытучы әлмәттә заманча мәктәп чакыруларына шишелешләр эзли. Мы хотим, чтобы наш город Альметьевск гордился именно нашими доморощенными вокалистами, музыкантами. Мәдәни мөхит, Татнефть проекты, концертлар, остаханәләр, иҗади очрашулар белән әлмәтлеләрнең ялын байытуны дәвам итә. 2 августта Әлмәттә һава десант гаскәрләре көне билгеләп үтелде. Традиция буенча бәйрәм ветераннарны, хәрбиләрне, десантчыларның гаиләләрен һәм битараф булмаган шәһәр халкын Мәңгелек ут мемориалында җыйды. Бирдә һава десанты гаскәрләре флагы астында хезмәт итүчеләрнең батырлыгына һәм истәлегенә багышланган митинг узды. Равняйсь! Смирно! Равняй середину! Товарищ глава! Личный состав Союза десантников города Альметьевск для празднования 96-й годовщины со дня образования воздушно-десантных войск готов и построен. Прапорщик Зарипов, председатель Союза десантников города Альметьевск. Здравствуйте, товарищи десантники! Бәйрәм иртәсе Мәңгелек ут янында митингтан башланда биредә район җитәкчелеге, депутатлар, район ветераннар советы, хәрби комиссариат вәкилләре чыгыш ясады. Россия һава десанты гаскәрләре көне ул традиция хөрмәт күрсәтү генә түгел, ватан алдындагы бурычны өскә төшерүдә, диде район башлыгы, чарага җыелган ир-егетләргә мөрәҗәгать итеп. Чыгыш ясаучыларның һәрбере Әлмәт хәрбиләренең тынычлык һәм тәртип саклауга керткән өлешләрен, әлбәттә, бердәмлектә көч булуын билгеләп үтте. Их самоотверженность, отвага является примером служения Отечеству. Обращаясь к вам, товарищи военнослужащие запаса, сегодня, как никогда, нам с вами необходимо объединиться с другими союзами и организациями движений. Хәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Биргә җыелганнарның һәрбере үзләре хезмәт иткән елларны искә алды. Мисал өчен Виталий исемле ир бу елларны иң якты хатирәләрнең берсе дип атый. Чөнки һава десанты гаскәрләре дуслыгы ул мәңгелек. Ну, знаете, это поддержка друг друга, это оказать помощь всегда. И это не важно, находишься ли ты в армии, находишься ли ты здесь. Просто поддержать других людей и не делать никому плохо. Вот и все. И личным примером тоже в том числе. Россия һава десант гаскәрләре көне быел оешуга 96 ел тулуны бәйрәм итә. Бу әлбәттә дә инде күптән күркәм традицияләрнең берсенә әверелде. Мәңгелек утка шәшәкләр салганнан соң, митингта катнашучылар барысы да Маргелов һәйкәле янына шулай ук җыелышып, үзләренең дусларын, хәрби хәрәкәттә катнашучыларны искә төшерергә җыелдылар. Араларында әтиле уллы бадамшыннар да бар. Марат әтисе Радик юлыннан хәрби бурыч үтәгәндә һава десанты гаскәрләрен үзе сайлаган. Бүген алар икесе бергә бәйрәм итә. Я сам пришел в военкомат и сказал, что хочу быть десантником, потому что у меня папа десантник. Вот. И получается, у вас сегодня совместный семейный праздник? Да, мы первый раз вот так вышли на возложение. Какие ощущения, какие эмоции, что вы сейчас испытываете? Ну, тяжко, конечно, но в целом интересный опыт. Что хотите сказать ребятам, которые сегодня служат, Молодцы. завтра пойдут?
Пускай служат, пускай не осрамят нашу родину, чтобы защищали, чтобы мы спокойно спали. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә тыл көнен билгеләп уздылар. Бу дата 1941 елның 1 августында Кызыл армиянең баш тыл идарәсен төзү турында боерык имзалану белән бәйле. Тарихчылар бу адымны хәрәкәттәге армияне тәэмин итүнең төгәл һәм нәтиҗәле системасын төзергә мөмкинлек бирүен ассызыклый. 2006 елда бәйрәм рәсми рәвештә Россия президенты указы белән гамәлгә куела. Бу көнне Колабызның мәдәният һәм ял паркында бүгенге тыл активистлары хөрмәтләделәр. Кырык эшләрен кырык якка ташлап, ошлар әзерләүче, маскировкалау шелтәрләре үрүче һәм кулларыннан килгәнчә ир-егетләргә ярдәм күрсәтүче әлмәтлеләргә район башкарма комитеты рәхмәт хатлары тапшырылды. Бирдә шулай ук һәр штаб үз мәйданчыкларын җәелдергән иде. Бүген Әлмәттә беренче бөтен Россия педагогик кейс чемпионаты старт алды. Россиянең 23 төбәгеннән килгән 240 укытучы 5 көн дәвамында заманча мәктәп чакыруларына җавап эзләү өчен 60 командага берләште. Аларның төп миссиясе идеяләр тәкъдим итү генә түгел, реаль шишелешләр булдыру. Аларның иң яхшылары гамәлгә ашырылу өчен сертификатларга ия булачак. Ачылу тантанасында безнең төшерү төркеме дә булды. Теперь с чувством выполненного долга, потому что не зря же мы готовились и целый год, начиная с прошлого лета, ждали, когда мы снова увидимся. Педагогик кейс чемпионатта катнашу өчен укытучылар илнең төрле почмакларыннан Санкт-Петербург, Иркутск, Чита, Мәскәү һәм башка шәһәрләрдән җыела. Аларны белем бирүнең яңа форматларын эзләү һәм тәҗрибә уртаклашу омтылышы берләштерә. Эту неделю мы с вами и поучимся, и познакомимся поближе, поработаем над проектами, выступим, ну и, я надеюсь, мы просто очень хорошо проведем время и получим определенный заряд бодрости перед надвигающимся учебным годом, который неизбежно настанет 1 сентября. Хочется улучшить свои педагогические компетенции, набраться опыта, новых знакомств, стать лучшей версией себя в плане педагогики. Участвую я в этом кейс-чемпионате уже 3-й год. Впечатление очень хорошее, приятное. Спасибо организаторам за выступление. Чемпионатның максаты квалификацияны күтәрү генә түгел, катнашучыларның белем бирүнең яңа формаларын кертү өлкәсендәге карашын киңәйтү. Илсур Зарипов биология укытучысы. 2 ел чарада катнаша да быел оештыручыларга ярдәм итәргә уйлый. Бирдә заманча белем бирү концепцияләре турында белү аеруча кадерле булды ди. Приезжая на такие чемпионаты, форумы. Мондый чемпионатларда катнашып без илһамланабыз. Эшебездә яңа фикерләр, идеяләр барлыкка килә. Үзебезнең хезмәттәшләребездән генә түгел, башка төбәкләрдәге укытучылардан да яңа тәҗрибә алабыз. Зажигаться, тем самым получая новый опыт не только от своих коллег, но и от коллег других регионов. 60 команда 3 юнәлешкә бүленгән. Укытучыларга еллар дәвамында һөнәргә мәхәббәтен ничек сакларга? Бу сорауга җавапны педагог трегі катнашучылары эзләячәк. Икенче юнәлеш укучы. Әлеге кейсның максаты бала өчен мәктәпне куркынычсыз һәм дөньяны кызыксынып өйрәнә торган урын итү. Гаилә треге уңышлы партнерлык төзүгә юнәлдерелгән. Анда педагог һәм әти-әни бала язмышында зур роль уйнавы турында сүз бара. Есть 3, наверное, стейкхолдера. Бизнес теле белән әйткәндә 3 стейкхолдер. Мәктәпкә белем бирү һәм тәрбия процессында 3 кызыксынучы зат бар. Бу турыдан-туры укытучы үзе. Бирдә тәрбия эше буенча завучта директор да булырга мөмкин. Алар койбер очракта фән алып бармыйлар, ләкин алар шулай ук балалар белән эш итәләр. Шулай ук төрле яшьтәге укучылар һәм көн саен аның тормышында зур роль уйнаучы гаиләсе. То есть тот ребенок, который в 1 класс ходит в школу, во 2 и так далее. И это, безусловно, семья. Теперь идите в ручку и поаплодируйте себе. И давайте посмотрим, какая новая конфигурация. 5 көн дәвамында 60 команда Россия мәктәпләренең реаль проблемалары өстендә эшләячәк. Моннан тыш катнашучыларны илнең төрле почмакларыннан килгән хезмәттәшләр белән тәҗрибә уртаклашу, яңа профессиональ элемтәләр һәм фикердәшләр берләшмәсе барлыкка китерү көтә. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Республиканың көньяк көнчыгышында Татнефть компаниясенең шәһәрнең мәдәни мөхите проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның максаты шәһәрнең мәдәни тормышын яктырак итү һәм халыкка ачык һавада ук сәнгать белән танышырга мөмкинлек бирү. Программа бу юлы да бай булды. Концертлар, остаханәләр, иҗади очрашулар иде күптәннән әлмәтлеләр һәм калабыз кунаклары ялларының бер өлешенә әверелде. Это все Россия, это моя родина. Шәһәрнең мәдәни мөхите күркәм гадәт буенча әлмәтнең бер юлы берничә җәмәгать киңлегендә уза. Комсомол, Сәламәтлек паркы, Яшьлек, Көнбатыш капка, Каракүз скверлары, Иске Әлмәт мәдәният йорты, драмтеатр артындагы мәйданчык, сусаклагыч. Буларның барысы да әлмәтлеләрнең бер төслелектән аерып, халык өчен булдырылган киңлекләргә алып чыга. Сейчас хорошо по небу стелится, души почти невесомые, как облака. Калабыз сусаклагычында шимбә киче Әлмәт милли мәдәни үзәге коллективына бирелде. Солистлар, вокалистлар, музыкантлар быел оешуга 30 ел тулуын бәйрәм иткән бу мәдәни учреждение еллар дәвамында әлмәтлеләрне мәдәни агарту өстендә эшли. Иркенләп сулардай һавасы. Проект очень интересный, культурная среда города. Он не только несет такое досуговое значение, что люди отдыхают, слушают музыку, но и, конечно, образовательное. Вот, например, в нашей программе Национального культурного центра мы всегда рассказываем об истории создания Национального культурного центра, о наших солистах, о их заслугах, потому что мы хотим, чтобы наш город, Альметьевск, гордился именно нашими доморощенными вокалистами, музыкантами. Вот среди нас сегодняшний концерт выступает Роберт Андреев, наш заслуженный работник культуры Республики Татарстан, автор известного нашего гимна «Мин Яратам Сине Татарстан». Выступает Любовь Мухарева, наш лауреат Всероссийского конкурса русской песни. Выступают наши молодые солисты Азалия Максумова, Хаким Гемалетдинов. И, конечно, мы хотим, чтобы наши жители, наши гости города чувствовали, что Альметьевск – это не только нефтяная столица, но это и столица культуры, столица духовности. Каракүз скверында исә бу шимбәдә Мәскәүдән килгән джаз Беспоемск квартеты чыгыш ясады. Программа дөнья күләм танылган джаз стандартларыннан тыш автор эшкәртүендә Совет һәм Россия эстрадасының алтын фондыннан җырларда яңгыратты. Сүз уңаеннан коллектив шактый танылган, узган елда гына ул Джаз Бирдс халыкара конкурс фестивале җиңүчесе булган. Шулай бу команда Мәскәү халыкара джаз фестивалендә дә һәм башка билгеле бәйге һәм джаз чараларының актив катнашучысы. Балалар өчен анимация программасы, иҗади остаханәләр, тере музыка, агымдагы елда шәһәрнең мәдәни мөхите проекты республикабызның Әлмәт, Түбән Кама, Азнакай, Баулы, Бөгелмә, Алабуга, Нурлат, Лениногорск, Аксубай, Җәлил, Актүбә бистәләре, Ширмушан һәм Мәлбагыш авылларында танылган артистлар һәм музыкантлар иҗатыннан ләззәтләнә, яңа исемнәр ала алачак, ди оештыручылар. Мәдәни мөхит проекты калабызда һәм республиканың көньяк көнчыгышында урнашкан башка төбәкләрдә җәйнең азагына кадәр дәвам итәчәк. Алга таба сезне нинди концерт программалары көтәчәген сез әлеге чараның рәсми аккаунтларында, шулай калабызда урнашкан менә шушындый игълан такталарыннан карап белә алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. This little town blue. Кыяшлы, чәчәкле җәй айлары бакчаларны ишегалларын ямьләндереп, гөлләр, чәчәкләр үстерергә яратучылар өчен аеруча әһәмиятле чор. Азнакайда гомер кичерүче Нәсимә һәм Владислав Афанасьевлар шундый матурлык тудыручыларның берсе. Алар үз ишегалларын гөл бакчага әверелдергәннәр. Теманы Эльмира Шарифуллин дәвам итә. Бу ишек алдында Нәсимә һәм
Владислав Афанасьевлар тату гомер кичерәләр. Биредә инде алар 23 ел бергәләп чәчәк үсентеләре әзерләү һәм аларны үстерү белән шөгыльләнәләр. Һәм бүген без алар белән якыннанрак танышырбыз. Көнне шушы ишек алдында үткәрәбез диләр алар. Чыннан да мондый матурлыкны тудыру өчен вакыт та, күңелдә илһам булу да кирәк. Бәләкәй чактан ук чәчкәләр яратадыр идем. Нидән башта кияүгә чыккачында азнакайда бакча алдык. Калганнары зирекледәйин. Бәрәңгеләр, кишерләр, суганнар, чүгендерләр барсы да. Биредә чәчәкләрнең исәбе-хисабы юк. Хуҗалар әйтүенчә, җәйге әзерлек гыйнвар аеннан башлана. Петуния сортыгына да 300 төп чамасы утыртыла икән. Әлбәттә, эшләр бергәләп башкарыла. Минем ярдәм бер тәрәзәдән икенче тәрәзәгә ташу, бер бүлмәдән икенче бүлмәгә аның тартмаларын күтәреп йөреп, шул иртән торабыз, чәй эчәбез дә инде, и башлыйбыз инде. Нәсимә апа гомер буе сәүдә өлкәсендә хезмәт куйган. Аның 40 елга якын хезмәт стажы бар. Тормыш иптәше Владислав Афанасьев 50 ел пассажир транспорты йөртүчесе булып эшләгән, әле дә сафта. 45 ел тату гомер кичергән парны күрше тирәдә хөрмәт итә. Күршең үзеңнән яхшы булсын дигән татарда мәкаль бар. Аннары шул мәкаль буенча действительно безнең күршеләр үзебездән дә яхшы. Алар бик уңган, бик булган. Менә аларның чәчкәләренә карап хозурланырлык. Кыш буе үстерәләр шул чәчкәләрне. Аннары җәй буе монда карыйлар. Мин аларга карап сокланам. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы соктама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән саулыгыз.